Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында кыскача. Кирәкле әйберләр җыелды, Шолдан Лисичанскига чираттагы гуманитар ярдәм җибәрелде. Һәм тагын иң яхшылары ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе табиблары Акчәчәкләр республика премиясендә җиңү яулады. Театр сезонына йомгак ясадылар һәм яңа сезонның берничә серен ачтылар. Аяз Гыйләчев исемендәге Татар драма театрында 33-нче иҗат сезоны тәмамланды. Кирәкле әйберләр җыелды. Шолдан Лисичанскига 4,5 миллион сумнан артык бәягә 20 тонна йөк җибәрелде. Бу азык-төлек, дарулар һәм башка кирәкле әйберләр. Толырак алдагы материалда. Рәшит Габидинов үз гомерен шофер эшенә багышлый, ерак араларга йөрү аның өчен гадәти эше. Бу юлы сәяхәт үзенчәлекле булачак. Ул беренче тапкыр солдатлар өчен гуманитар йөк алып барачак. Хочу волноваться. Это моя работа. Работа, все для спецопераций, все для победы. Гуманитар ярдәм җыюда активистлар, волонтерлар һәм битараф булмаган кешеләр катнашканы. Барлыгы 20 тонна йөк җыелган. Бу шулай ук азык-төлек, дарулар, бу юлы шулай ук 1000-нән артык китап җибәрелгән. Флаги даже вот Татарстана я специально закупала, да, чтобы они видели, что они с нами, для поднятия боевого духа. И чтобы мы, тоже ведь тыл, как бы на своих ребят поддержать, своих мужей, сыновей. Помогаем нашим воинам, поднимаем их дух, даем им понять, что мы с ними душой и сердцем, что мы готовы во всем помогать им. Гуманитар ярдәмне җибәргәндә волонтерлардан һәм шәһәрнең актив кешеләреннән тыш шәһәр мэры Наил Мәгъдиев та килде. Мы своих не бросаем. И дальше будем помогать, поддерживать, находить все возможности, чтобы это важное и нужное, еще раз поддерживаю, подчеркиваю, богоугодное дело продолжать. 8 ай эчендә Шолдан Лисичанскига 300 тоннадан артык гуманитар ярдәм җибәрелгән. Лилия Гатина, Христина Балабанова, Ленар Солтанов, яңалыклар. Әгәр сезнең борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фото һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 номер буенча көтеп калабыз. 19 мең чаллылы шикәр диабеты белән авырый. Бу хакта безнең тикшерү төркеменә автокаланың штаттан тыш баш эндокринологы Гүзәл Исхакова сөйләде. Үзебезне һәм якыннарыбызны ничек сакларга икәнлеге турында безнең алдагы материалда. Гөлфия Елизарова шикәр диабеты белән яшәргә өйрәнгән. Ул яшәү рәвешен токлану рационын төгәл күзәтә. Ул үзе медицина хезмәткәре, 37 ел 4-нче балалар шифаханәсендә эшли. Шуңа күрә ул табибларның барлык киңәшләрен үтәү һәм оптимист булу никадәр мөһим икәнен белә. Гөлфия Елизаровага 8 яшь булганда аңарда шикәр диабеты ачыкланган. Шул вакыттан бирле 50 ел узган. Видимо, мен күбрәк нагрузка биргәнмендер инде бәлки чагында. Я күбрәк иткәнмендер, я инсулин может быть күбрәк ясалган булгандыр. Ошысы килгән вакытларда менә кулларым калтыранганда, үзем белән бер нәрсә булмаса, миңа классташларым ярдәм итәләр иде. Кайсылар ипи бирә, кайсылар анда конфет бирәдер иде. Менә шулай итеп мине комадан чыгаралар иде. 30 ел эчендә Шолда шикәр диабеты белән авыручылар саны 3 тапкырга арткан. Хәзер регистрда 19 мең кеше тора. Авыруның төп сәбәбен баш эндокринолог хәрәкәтсез яшәү рәвеше дип атый. Эштә утырабыз, компьютер хәзер, бөтен кеше утырды. Өйгә кайтканда арып кайтабыз, тагы ашыйбыз да утырабыз, телевизор карыйбыз. Менә шул утыру, ашау шикәр авыруына бик тиз китерә. Кайберәүләр шикәр диабеты барлыгын да белмиләр, еш кына авыруны диспансерлаштыру вакытында ачыклыйлар. Шуңа күрә медицина хезмәткәрләре тикшерүләр үтәргә киңәш итә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Һәм тагын иң яхшылары ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе табиблары Акчәчәкләр республика премиясендә җиңү яулады. Чаллы табиблары уникаль очрак номинациясенә дәгъва кылды. Кардио һәм эндоваскуляр хирурглар Россиядә беренчеләрдән булып кеше организмындагы иң зур кан тамырының алыштыралар һәм 4 бала әтисенең гомерен саклап калалар. Хәбәрчебез теманы дәвам итәчәк. Конкурска республиканың Ютазы районынан 50 яшьлек пациентны коткару тарихы тәкъдим ителә. Аның бер юлы 3 куркыныч диагнозы ачыкланган. Катламнар барлыкка килү, аневризм һәм аорта өзелү. Аортаның тоталь зарарлануы 4 этапта торгызылган.
Техник яктан катлаулы операциялар 7 сәгать дәвам итә. Аортаның бер өлеше синтетик протез белән алыштырыла. Ул йөрәк белән тоташтырыла, ә аортаның дугасына стенд графт урнаштырыла. 15 минут эчендә хирурглар баш мие томырлары яңа ясалма аортага күчереп утырта алганнар. Шулай итеп, ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе табиблары Россиядә беренчеләрдән булып тулы гибрид һәм эчке аортаны уңышлы үткәрә алалар. Аның барлык мөһим тармакларын саклап калалар. Он в прошлую субботу был на свадьбе у своей дочери. И вот эта история вся как ничто лучше описывает, ради чего вообще мы встаем рано утром, приезжаем на работу, заходим в операционные, в реанимации, в кабинеты УЗИ, КТ, рентген, для того, чтобы спасать жизни, чтобы дарить людям праздник. Ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсендә бу очракны Россия медицинасында уникаль һәм сенсацион вакыйга дип атыйлар. Лилия Гатина, яңалыклар. Театр сезонына йомгак ясадылар һәм яңа сезонның берничә серен ачтылар. Аяз Гыйләҗев исемендәге Татар драма театрында 33-нче иҗат сезоны тәмамланды. Бу вакыт эчендә 5 премьера спектакле куелды. Хәбәрчебез сезон ябылышында булып кайтты. 33-нче театр сезоны «Җаның ниләр тели» дип исемләнгән спектакль белән тәмамланды. Бу спектакль безнең һәрберебезгә дә бу дөньяда катлаулы сайлау ясарга туры килгәнлеге турында күрсәтә. Марсель Мусавиров Гарифулла ролен башкара. Ул спектакльдә төп геройларның берсе. Актер сүзләренчә, рольгә ияләшү җиңелләрдән булмаган. Әлеге сезон буенча инде әлбәттә менә соңгы премьера. Мин инде бу сезонда 2 спектакль чыгардым. Икесе дә төп герой. Алар минем икесенә дә икесе дә күңелемә бик хуш килде. Берсе инде аны Фатих Карим булса, менә икенчесе иң үзәккә үткәне һәм иң ошаганнарның берсе ул әлбәттә менә Гарифулла роле «Җаның ниләр тели» дигән премьерабызда. Аяз Гыйләҗев исемендәге Татар драма театры актерлары 33-нче сезонны үзенчәлекле дип атый. Бер ел эчендә 5 премьера спектакле куела. Матур дип исемләнгән беренче фотокүргәзмә оештырыла. Җаның ниләр тели, ул ничектер үзе безнең Артур Шайдуллин безнең шәһәрдәшебез. Шуңа күрә аның пьеса язып безгә ышанып тапшыру да безнең өчен бик мөһим. Бу рольне дә бик яратып башкарам. Бу театр сезонда спектакльләрдә декорацияләр сыйфатына зур басым ясалган. 34-нче сезонда декорацияләр сәхнәдә генә түгел, ә аннан читтә дә булыр дип планлаштырыла. Без үзебезнең спектакльләребезне сәхнәдә генә ничектер булдырса, икенче елга Алла бирсә, без инде бөтен булган театрыбыздагы пишмакларыбызны, ул фойе күргәзмә залы булсынмы, буфет зонасы булсынмы, инде спектакль ничектер байытып, видео язмалар белән, музыкаль язмалар белән инде матурландырабыз. Шуңа күрә сезнең барыгызны да яңа сезонда көтеп калабыз. 34-нче театр сезоны сентябрь башында башланачак. Лилия Гатина, Христина Булабанова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән мин булагыз. Набережно-Челнинский педагогический колледж ведет прием абитуриентов на базе 9 классов. Проспект Раисы Беляева, 3. Телефон приемной комиссии 58 30 22.